Сәлам, Әлфия апа. Сәлам, Гөлнара. Син нишлисең? Менә әкият китабын укыйм. Син әллә бала чагыңа кайттыңмы, Әлфия апа? Әйе. Әллә синең яраткан әкиятең дә бардыр шулай бит. Менә кара әле. Шундый рәсемнәре дә матур. Абау, син әле шундый матур китап кыстыргычы да ясап куйгансың икән. Әйе. Сәлам, дуслар. Карагыз әле, Әлфия апа нинди матур китап кыстыргычлары ясап куйган. Әйдәгез әле, бүген ул безне дә аларны ясарга өйрәтсен әле. Башладык? Бу кул эшен ясар өчен безгә гади карандаш, кара төстәге маркер, төсле кагаз, төсле катыргы, җилем карандаш һәм кайчы кирәк булачак. Без һәр ягы 15 см булган квадратлар әзерләп куйдык. Төсле кагазны алабыз. Аны менә шулай 3 почмак килеп чыгарлык итеп бөгәбез. Хәзер инде астагы почмакны күтәреп искә таба бөгеп куябыз. Аннары үзебезгә уңайлы итеп әйләндерәбез һәм кырыйда калган почмакларын иске почмакка каратып бөгеп куябыз. Безнең менә шундый ромб килеп чыга. Хәзер инде өстә калган почмакларны аска таба каратып бөгәбез һәм эшкә кертеп куябыз. Менә шундый кесә килеп чыга. Безнең китап кыстыргычның нигезе әзер. Хәзер инде аны бизәүгә керешәбез. Моның өчен без сары төстәге катыргыны алабыз һәм аны әйләндереп, анда тымшык ясыйбыз. Ул безнең тамчы формасында. Хәзер инде аны кайчы белән кисеп алабыз. Тымшык әзер. Кикрик һәм сакал кирәк. Аларны да катыргының арткы ягына ясыйбыз һәм кайчы ярдәмендә кисеп алабыз. Әтәшебезгә күзләр ясыйбыз. Моның өчен ак кагазны алабыз. Һәм гади карандаш белән менә шундый түгәрәкләр ясыйбыз. Аларны кисеп алабыз. Бер-берсенә тоташкан ике шаян күз килеп чыкты. Җилем карандаш ярдәмендә вак элементларны нигезгә ябыштыра башлыйбыз. Әтәшнең сакалын ябыштырабыз. Кикриген дә беркетеп куябыз. Әтәшнең ак төстәге күзләрен һәм сары төстәге тымшыгын ябыштырабыз. Кара маркерны алып, әтәшнең күз караларын ясап куябыз. Беренче китап кыстыргычыбыз әзер. Хәзер инде сез укыган әкиятләрегезне бер кайчан да онытмассыз һәм туктап калган урыныгыздан яңадан башлап китәрсез. Дуслар, әтәш формасындагы китап кыстыргычын ясый, кулларыгыз арып киткәндер. Әйдәгез әле, Шибиләр зарядкасы җырын тыңлап, рәхәтләнеп биеп алыйк.
Дуслар, сезнең кулларыгыз инде ял итеп алгандыр. Алайса, әйдәгез, киләсе китап кыстыргычларын ясауга күчик. Яшел төстәге төсле кагазны алабыз һәм шул ук калыбыбызны кабатлыйбыз. Дуслар, менә шундый матур китап кыстыргычлары килеп чыкты. Аларның калыплары бер төрле, бары тик вак элементлары гына төрле. Алар яраткан китабыңны бөгәрләнүдән саклар һәм әкиятне табарга ярдәм итәр.